Бу шардар ярдәмендә без өйрәнәбез укырга. Рамил Асылбаев Башкортстаннан, ул хәрби офицер. Кайнар нокталарда хезмәт иткән. Контузия алу сәбәпле 47 яшендә күрү сәләтен югалта. Казанга йөрәккә якын алабыз тернәкләндерү курсларын үтәргә килгән. Үзгәрешләрне инде сизәм ди. Кешенең бит инде уверенности булмай бит инде тормышта. Бында килгәч инде укытучылар, грамотный укытучылар белән очрашкач инде алар безгә яшәргә, ничек алдагы тормышта ничек яшәргә өйрәтәләр бит инде. Үз вакытында бу курсларны үткән Марсель Ибрахимов хәзер 4нче елында мөгаллимлек итә. Брайль системасы буенча гарәпчә укырга өйрәтә, Коръән аятләре белән таныштыра, Татарстан тарихы һәм дөнья диннәре буенча дәресләр үткәрә. Безгә килгәндә алар бик депрессияларда, бик күп депрессия бар. Алар киткәч, аларның настроение гайбәт. Аларның монда икенче гомер кебек ачыла. Киләсе елның июленә кадәр 7 шундый курс каралган. Аны күзләрен ачар күргән 245 кеше үтәчәк. Быел беренчесе гыйнвар аенда башланган. Монда Татарстаннан кала Башкортстан, Удмуртия, Дагыстаннан, Белгород, Оренбург, Самара, Әстерхан, Ростовтан килүчеләр бар. Бу курсларда иң беренче психологическая реабилитация узалар, ориентирование, ул җирәргә, самообслуживание, шуша компьютерда эшләү, брайль системасы буенча уку, язу. Аннары монда ук безнең культурный программа, экскурсиялар, музейлар, театрларга алып барабыз. Һәр курсларда яңгылыклар бар. Күбрәк истәлде физический культура, то есть менә спорт буенча. Потому что безнең менә хәзер уникаль шундый спорт комплекс ачылды, шунда хәзер алар йөриләр, анда спортивный тренажерларда, допустим, шундый соревнованиялар уздыралар. Әлеге тернәкләндерү курслары 2007 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Быел ул илдә иң яхшы 100 проект исемлегенә кергән һәм 3нче тапкыр Россия президенты грантын отты. Бу 8 миллион 748 мең сум акчалата ярдәм, тагын 6 миллион сум фондның үзеннән каралган. Курсларда катнашучылар өчен барысы да бушлай. Аларның юл чыгымнарын каплыйлар, ашау һәм яшәү өчен дә түләргә кирәкми. Тернәкләндерү өчен төрле белгечләр җәлеп ителә. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.